Шул арада меңләгән кеше җыелып бер-берсен кысырыклый башлады. Иң әүвәл Гайса үзенең шәкертләренә төбәп сөйләде. Фарисейлар ашыткысыннан, ягъни икейөзлелектән сакланыгыз. Ачылмый калачак яшерен нәрсә һәм беленми калачак һичбер сер юк. Шуңа күрә караңгыда сөйләгән сүзегез көн яктысында ишетелер. Һәм эчке бүлмәдә колакка пышылдап әйткәнегез өй түбәсеннән яңгырар. Сез дусларыма шуны әйтәмен. Тәнне үтерүчеләрдән курыкмагыз. Шуннан артыгын алар эшли алмый. Кемнән куркырга кирәклеген әйтәм мин хәзер. Үтергәннән соң кешене җәһәннәмгә ташларга кодрәте булган Аллаһыдан куркыгыз. Әйе, сезгә әйтәм. Менә аңардан куркыгыз. 5 шипшык бары тик 2 бакыр тәңкәгә сатыла түгелме? Әмма алай да Аллаһ аларның берсен бер онытмый. Ә сезнең исә башыгыздагы һәр шәч бөртеге дә санаулы. Курыкмагыз. Сез өйөр-өйөр шипшыклардан күпкә кадерлерәк. Әйтәм бит, кешеләр алдында мине икрар итүчене Адәм углы да Аллаһы фәрештәләре алдында икрар итәчәк. Кешеләр алдында миннән ваз кичкән Адәмнән мин дә Аллаһы фәрештәләре алдында ваз кичәрмен. Адәм углына каршы сүз әйтүче һәр кем кичерелер. Ә изге рухка карата көфер сүз әйтүче кичерелмәс. Сезне гыйбадәтханәләргә башлыклар һәм хакимият кешеләре алдына китергән вакытта үзебезне ничек якларбыз яки нәрсә сөйләрбез дип хафаланмагыз. Сезгә нәрсә әйтәсен изге рух шул сәгатьтә киңәш итәр. Халык арасыннан берәү Гайсәгә: "Остаз, абыема әйтче, атабыз калдырган мирасны минем белән бүлешсен иде" диде. Гайса исә аңа: "Дустым, сезгә хөкем чыгарырга яки малыгызны бүләргә мине кем билгеләде" дип җавап бирде. Шуннан соң һәммәсенә мөрәҗәгать итеп, карагыз аны, һәр төрле кымсызлыктан сакланыгыз, чөнки кешенең гомере мал-мөлкәтнең күплегенә бәйләнмәгән диде. Аннары аларга шушы гыйбрәтле хикәяне сөйләде. Бер байның ашлыгы бик уңган. Әлеге бай кеше күңеленнән булай дип уйлый икән: "Инде миңа нәрсә эшләргә? Ашлыгымны салыр урыным юк. Шуннан ул мондый карарга килгән. Менә нәрсә эшлим. Амбарларымны сүтим дә зуррак амбарлар салыйм, һәм бөтен ашлыгымны, бар малымны шунда җыйм. Әнә шуннан соң үземә: синең күп елларга җитәрлек малың бар. Ял ит, аша, эш, тормышның рәхәтен күр" диярмен. Әмма Аллаһ аңа әйткән: "Әй син акылсыз, шушы төндә җаның синнән алыныр, җыйган малың кемгә калыр?" Үзе өчен хәзинә туплаган, әмма Аллаһы каршында бай булмаган һәр кем белән менә шулай булыр. Гайса үзенең шәкертләренә әйтте: "Әнә шуның өчен мин сезгә җан асрар өчен нәрсә белән тукланыйм, тәнемне каплар өчен нәрсә кием дип борчылмагыз дим. Җан ризыктан, тән киемнән мөһимрәк бит. Козгыннарга карагыз, алар чәчмиләр дә, урмыйлар да, аларның келәтләре дә, амбарлары да юк. Шулай да Аллаһ аларны туендыра. Ә сез кошларга караганда күпкә кадерлерәк бит. Сезнең кайсыгыз кайгырганга карап үз гомерен бер сәгатькә булса да озайта ала. Шулай булгач, әнә шундый кечкенә нәрсәне дә эшли алмыйсыз икән, нигә башкасы өчен кайгырырга? Кыр чәчәкләренә карагыз, әнә ничек үсәләр. Эшләмиләр дә, эрләмиләр дә, ләкин сезгә әйтәм, хәтта Сөләйман патшада никадәр мәһабәт булмасын, аларның берсе кадәр дә киенә алмаган. Бүген кырда үсеп утырган, ә иртәгә ушакка ташланасы үләнне Аллаһы шулай киендерә икән, сезне, сай иманлылар, киендерәчәге шөбһәсездер. Ни ашарбыз, ни эчәрбез дип кайгырмагыз һәм хафаланмагыз. Дөньяда халыкларның төп кайгысы шулдыр, ә атагыз шушы нәрсәләргә мохтаҗ булуыгызны белә. Сез киресенчә Аллаһы патшалыгын эзләгез, һәм калганы сезгә насыйп ителер.
Эй кечкенә көтү, курыкма. Атагыз патшалыкны сезгә тапшыруны хуш күрде. Милкегезне сатыгыз да ярлыларга садака өләшегез. Тузмый торган янчыклар әзерләгез үзегезгә. Күктә һич тә кимеми торган хәзинә туплагыз. Анда карак та тия алмас, кия дә төшмәс. Хәзинәгез кайда булса, күңелегез дә шунда булыр. Хуҗасының туйдан кайтуын көтеп, ул шакуга ишекне ачарга әзер торган хезмәтчеләр кебек, һәр вакыт әзер булыгыз. Билегездәге пута буылган, яктырткычларыгызга ут алынган булсын. Хуҗалары әйләнеп кайтып хезмәтчеләрен уяу хәлдә күрсә, шул хезмәтчеләр бәхетле. Хак сүз әйтәм сезгә. Хуҗа үзенең билен бәйләр дә, аларны өстәл янына утыртып, үзе хезмәт күрсәтеп йөрер. Әгәр ул төн уртасында яки тагында соңрак кайтып, хезмәтчеләрен уяу хәлдә күрсә, менә шул хезмәтчеләр сәгадәтле. Әмма шуны аңлагыз, йорт хуҗасы каракның кайчан киләсен белсә, аңа үз йортына керергә ирек бирмәгән булыр иде. Сез дә әзер булып торыгыз. Адәм угылы сез уйламаган сәгатьтә киләчәк. Шул чак Петер Гайсәдән: "Хәкимем, бу гыйбрәтле сүзләрне безнең өчен генә сөйлисеңме, әллә бар кешегәме?" дип сорады. Хәким Гайсә исә болай дип җавап кайтарды: "Хезмәтчеләргә тиешле ризыкны үз вакытында өләшү өчен хуҗа тарафыннан башлык итеп куелган ышанычлы һәм акыллы хезмәтче нинди була? Хуҗасы әйләнеп кайтып, аның шулай эшләвен күрсә, менә шул хезмәтче сәгадәтле. Хак сүз әйтәм сезгә. Хуҗасы аны бөтен милкенә башлык итеп куяр. Ә инде шул хезмәтче, хуҗам тиз кайтмас әле дип уйлап, хезмәтче ирләрне, хатыннарны кыйнаса, ашап эчә һәм исерә калса, хуҗасы ул көтмәгән көндә, ул уйламаган сәгатьтә кайтып керер дә, аны җәзага тартыр һәм имансызлар белән бер язмышка дучар итәр. Хуҗасының теләген белеп тә, әзер булып тормаган һәм аның ихтыярынча эшләмәгән хезмәтче бик каты кыйналыр. Ә инде хуҗасының теләген белмичә җәзага лаек эш кылган адәм азрак кыйналыр. Кемгә күп бирелгән булса, аңардан күп таләп ителер, һәм кемгә күп ышанып тапшырылган булса, аңардан күбрәк соралыр. Мин җиргә ут алып килдем, һәм ул утның инде янып китүен телим. Әмма мин авыр сынаулар үтәргә тиешмен, һәм шул сынауларның бетүен интегеп көтәм. Сез мине җиргә тынычлык китерер өчен килде дип уйлыйсызмы? Юк, мин айырыр өчен килдем. Моннан ары бер өйдә яшәгән 5 кеше бер-берсенә каршы булыр. Өчесе икесенә, ә икесе өчесенә каршы чыгар. Ата угылына, угылы атасына каршы, ана кызына, кызы анасына каршы, кайнана килененә, килене кайнанасына каршы булыр. Гайсә янә халыкка мөрәҗәгать итте. Көн батышта болыт күтәрелгәнен күрүгә, сез яңгыр явар дисез. Һәм шулай була да. Көн яктан җил иссә, эссе булыр дисез. Һәм шулай була да. Ике йөзлеләр. Җир һәм күк йөзен күзәтеп, сез һава торышын әйтә аласыз. Әмма ничек соң сез нинди заман җиткәнне аңлата алмыйсыз? Ни өчен сез нәрсәнең дөрес икәнлеген үзегез хәл итмисез? Дәгъвачың сине хөкемче янына алып барганда, аның белән юлда ук килешергә тырыш. Юкса ул сине хөкемче каршына ирексезләп алып барыр, ә хөкемче сине җәзалаучыга тапшырыр. Җәзалаучы исә зинданга ябар. Әйтәм бит, бурычыңны актык тиененә кадәр биреп бетермичә, аннан чыга алмассың.